Кавказның киң далалары кочагына сыйынып, кар башлы тауларының шифалы һавасын кышып, шул таулар итәгеннән ургылып чыккан саф, салкын чишмә суларын эчеп күпме халык бергә яшәгән. Күп милләтле төбәк дигәндә, Карачай Ширкәстән дә күп милләтлерәк төбәк бар микән? Биредә карачайлар, ширкәсләр, нугайлар, руслар, абазиннар, әрмәннәр, греклар бергә яши. Биредә 5 тел рәсми дәүләт теле булып исәпләнә. Һәм монда яшәгән һәрбер халык үз телен белергә, өйрәнергә хаклыдыр. Güzel de, гаҗәп тә, серле дә бу җирләр. Шагыйрьләр каләмен тибрәткән, данлыклы Кавказ тауларының алдында иксез-чиксез далаларга уралган, ташкын булып ургылып чыккан тау чишмәләренә бай булган бу төбәктә һәр вакытта да җилле. Тирә-якны камап алган кыр буйларыннан узган зәңгәр туманнар пәрдәсе ачылганда гына, күк диварына эленеп куйган сүрәттәй, еракта Балкарча мәңге тау исемен йөрткән Эльбрусның кар башлы түбәсе күзгә күренә башлый. Әмма бу якның корылыгына, табигатьнең кешеләргә үз игелеген, үз рәхимен сайлап, телемләп кенә өләшүенә карамастан, бу җирләрне төрле гасырларда төрле халыклар яр иткән. Добро пожаловать, уважаемые гости! 17-нче гимназия Карачай Черкес Республикасының башкаласы Черкес шәһәренең иң зур уку йортларының берсе. Биредә 2000-нән артык бала бу күп милләтле төбәкнең рәсми дәүләт телләре буларак 5 халыкның туган телен өйрәнә. Рус телен, Карачай, Черкес, Абаза халкы телен һәм нугайлар телен. Туган телләрне укытыр өчен мәктәптә елда 120-дән артык төркем оештырыла. Бер уйлап карасаң, тау чаклы сан бит бу. Исең хушың китәр. 120 төркемне барлап, расписаниесендә төзергә, һәр берсенә үз классын, үз дәреслекләрен юнәтергә, укытучысын табарга, бар нәрсәне дә җайга салырга кирәк бит. Булганнар бу дөньяны биетә шул. Бер гаҗиз туган татар телен укытуны оештырганда да шыңшып, сукранып, төрле киртәләргә, сәбәпләргә, алдау-сылтауларга салышып бу мәсьәләне шишә алмыйча торганнарга бу мәктәп ачык дәрес бирә алыр иде. К сожалению, сейчас в наших семьях очень мало говорят. Много детей, которые не владеют своим родным языком. И поэтому, да, есть у нас свои сложности, но мы стараемся и с переводами работаем. Без русского языка нам никуда, конечно. Русский язык мы все хорошо должны знать, о чем я каждый раз им говорю. Но свой родной язык мы не должны забывать. Если мы не будем знать русский язык, мы словно без рук. А если мы забудем свой родной язык, мы словно ослепли. Туган телләр бу гимназиядә 90-нчы еллар башыннан ук өйрәнелә башлаган икән. Шуңа күрә дә укытучыларның күбесе бай тәҗрибәле, күпне күргән, белгән, бу заманның сәерлегенә дә, төшелегенә дә күнеккән мугалимнәр. 2014 елдан туган телләр буенча дәреслекләрне яңа баштан федераль исемлеккә кертүне үзәк катгый рәвештә таләп итә башлагач, буларның да күңелләренә шом кирип уялый. Татарстан кебек шиләнеп, тырышып, тырмашып, төпченеп дәреслекләрне яңарту, бастыру, зур акчалар түләп экспертизалар үткәрү өчен киселәре сай була шул. Үзең теләгәнне кул белән генә тартып алып булмас. 10 елга якын кашып-посып диярлек Черкес теленә өйрәткәндә дәреслек исеменнән мәхрүм ителгән советлар заманыннан ук калган уку әсбапларыннан файдалана киләләр. Быел гына бу мәсьәләдә мәгариф өлкәсендәге вазгыять берникадәр йомшаргач, дәреслекләрне ниһаять федераль исемлеккә кертү Черкес халкына да насыйп булган икән. Нужен был такой учебник? Нужен, он очень нужный был. Новый в этом году мы получили. И надеемся, и 6 класс, 7 класс тоже вот скоро получим. Да, насчет учебников уже хорошо. То есть была проблема, значит, в учебниках, да? Ну, небольшая проблема, да, была.
Устаревшие, да. Сейчас по обновленным программам, по ФГОС, все же это переиздается, все теперь, чтобы мы работали нормально по этим программам. Да, и уровень владения языком, наверное, у детей сейчас совсем другой, нежели, например, 10, 20, 30 лет тому назад. Совсем другой, да. К сожалению, совсем другой тоже. Я же говорю, из-за того, что в семьях не говорят на родном языке. Да, и, к сожалению, некоторые родители тоже бывают, которые не хотят отпускать на родной язык. Иногда им кажется, что если пойдут уже на словесность, которую изучают, там уже как бы это, что это помешает родной язык. Но у нас таких родителей мало очень. К счастью, очень мало. Молодцы наши родители, наши детки. Я думаю, с удовольствием к нам приходят. Вот всегда видно, когда урок подготовлен, когда урок хорошо отточен, а когда идет импровизация. Я вот смотрю на ваших детишек, они свободно отвечают, они поднимают руки, то есть и даже есть небольшой гул такой, да, во время урока. Это ведь тоже о многом говорит. Да, я заметила, мои детки, это не из-за того, что я их хвалю, мои детки прям с удовольствием ходят на родной. Вот спросите у них, какой у вас любимый урок? Они сразу отвечают, родной и история, добавляют еще один урок. И я прям вижу по детям, что они с удовольствием и хотят изучать язык. У многих моих деток мамы другой нации, например. Есть у кого сложно немножечко, у кого не получается, но мы и на дополнительные ходим. Абаза халкы теле дөньяда югала баручы телләр исәбендә. Ул үзенең сирәк очравы, яңгыравы белән дә, авыр әйтелеше ягыннан да без ишеткән, белгән башка телләрдән шактый нык аерылып тора. Абаза телендә ике төп сузык аваз гына, калганнары барысы да тартыклар. Ул тартык авазларының да күбесе әле әйтелеше ягыннан үзенчәлекле, тел арты һәм бугаз тартыклары. Вот эти согласные, большинство из них, они ведь какие-то вот, например, человеку, который не является абазином, он даже не сможет их произнести. Да, не так ли? Очень сложно. Да, бывает даже абазинам сложно. Не то, что не говоря уже о другой нации. Много гортанных звуков, да? Да, очень. А вот эти дети, то есть насколько они уже физиологически могут произносить вот эти сложные гортанные звуки? Есть ли такая проблема? Да, у нас получается. Вот уже к 5 классу мы уже практически прям идеально, у нас, можно сказать, да, получается. Именно вот фонетическое воспроизведение. Да. Но, значит, при поступлении в школу у нас многие не знают вообще ни одной буковки, ни одного слова, приходят вообще не зная ни язык. Ну, я же говорю, эти дети, они хранители уникального краснокнижного языка. Да. Они сами наверняка это тоже понимают. Конечно, конечно. Мы сначала историю изучаем всю, происхождение языка, какой мы народ, малочисленный, ну, гордый. Ну, малочисленный, но гордый народ. Но гордый народ, да. Туган телләрне укытуга сәгатьләр саны кимеп торганда, бу предметка булган бурыч вазифалар артагына бара. Бүген туган тел дәресләрендә үз һөнәренә бирелеп эшләгән, үз халкына тугры булып калган укытучыга тел гыйлеменә караган белемнәрне генә түгел, гомумән халыкның тарихына, мәдәниятына, сәнгатенә, милли гореф-гадәтләренә, халык авыз иҗатына кагылышлы ул гына да түгел, географик атамаларны, халык сөйләменнән тупланган хайваннарның, үсемлекләрнең исемнәрен дә бар мәгълүматларны шактый киң һәм мул итеп шәшәсе була. Чөнки уңдырышлы җирдә генә милли үзаң дигән орлык шытып чыгарга мөмкин бит. Чиркәс шәһәрендә дә балаларның 89% теге яки бу туган телен өйрәнә. Хәтта бер бала утырган класслар да бар икән монда. Халык теләген кире кагып булмас шул. Авыз тутырып күпме генә шапырынсак та, Татарстан Республикасының мәркәзе Казанда бу күрсәткеч күпкә ким. Туган татар телен 55% ата-ана гына сайлап ала. Кавказ тауларына чаклы әле безгә мүкәлләп булса да менәсе бар икән. Мы многонациональная республика, и каждый, в нашем понимании, каждый представитель народа
кем бы он ни был, карачаевцем, абазинцем, мы обязаны передавать наши традиции, обычаи. Если не мы, а кто будет им передавать детям? Поэтому это приоритетное направление у нас. Сейчас школа корректирует часы, количество часов на изучение родных языков. Вы как-то этот вопрос тоже держите под контролем, чтобы не свести до минимума именно этот показатель, когда школа выбирает 0,5 часов, час в неделю, 2 часа в неделю. Вообще вот вы держите под контролем этот вопрос или нет? Ну, мы стараемся держать, что происходит во всех школах по этому направлению. Но у нас каждая образовательная организация заинтересована в том, чтобы преподавание родных языков шло на том же уровне, которое и было до этого момента. Поэтому, в среднем сколько это? В среднем у нас 2 часа языка у нас в средних классах, в некоторых классах, в 9 классах 1 час, но каждая образовательная организация исходя из своих возможностей, добавляют либо как внеурочная деятельность, они ставят внеурочную деятельность, еще 1 час, либо как факультативное занятие. Поэтому как бы в часах, да, есть корректировки, но они не усложняют процесс обучения. Переход на пятидневку как-то поменял ситуацию с родными языками? Абсолютно нет. То есть заместители директоров ставят все уроки в 5-дневную смену, исходя из родные языки не пострадали? То есть они все вошли Нет, они не пострадали. Тут даже не просто толерантство, тут настоящее братство между народами. Мы к друг другу относимся как к своим. И не зря у нас на Кавказе к друг другу обращения, вне зависимости от национальности, русский ты, карачаевец или ты черкес, обращаются брат. Брат, да? Да? Но при этом даже вот в такой интернациональности каждый народ, он все-таки должен понимать, что для него важно сохранить и свою самобытность, безусловно, и конечно, свой язык. Конечно. Не так ли? Конечно, конечно. Вы знаете, ведь если народ, к сожалению, забывает свою культуру, свой язык, этот народ, к сожалению, может исчезнуть. Ведь если человек, который не знает свою историю, вернее, свое прошлое, это как дерево с отрубленными корнями. А дерево с отрубленными корнями, как вы понимаете, долго жить не может. Тоқтамыс ханым байтал сойып бау құйды, ерауарын едірді, түклі шатыр құдырды, түрі қартуар едірді, икон төбе басында, икон тұры атасында. Қамшысы яймау тын, яймауы барау тын, яғы түгір пейіп, хан ем сонда туғайды. Төрки халыкларының бай шигъри мирасын үз эченә сеңдергән, бабаларыбызның шомлы үткәнен, киләчәк язмышын, рухи яшәешен чагылдырган Идегәй дастанының Ногай телендә 13 варианты сакланып калган. Алтын Урда цивилизациясенең тарихта аерым бер әһәмияткә ия булуы барчабызга да мәгълүм. Кайчандыр бер канат астында яшәткән, бер телгә китергән, гомуми мираска нигез салган татар һәм Ногай халыкларын берләштергән бөек тарихыбыз бит ул. Сосы бастан ол Сыбрага ер берді. Сыбрады қарт ерау, сен толға ұшы дебеді. Рауғанды Сыбра ерау қозғауды. Толғайым деп қарады, айтарға ұзы бармады. Сөйлерге тілі келмеді. Оны көріп тоқтамыз, икон тостақай бау берді. Сыбра бауды ішкенде, бау берекке түскенде, берек бауды сіскенде, ерні бірні ебірдап, Сыбра сонда толғайды. Ай тоқтамыз, ай бауам, мен көргенім айтайым. Бүгінгі көндә Рәсәй киңлегендә яшәгән Ногай халкының саны санаулы гына 100 мең кеше генә. Шуларның 15 меңе Карача якларында яши. Ногайларның тарихы бик тә аяныч. 18 гасырның 80нче елларында 700 меңнән артык Кубан елгасы һәм Кара диңгезнең төньягында яшәүче ногайлар Төркиягә мөхаҗирлек кылырга мәҗбүр ителәләр. Һәм шуның белән рухи язма мәдәниятын югалталар. Асан, бүгін бұл газетағызның тиражы көп ме шыға? Сосы газетаның тиражы 1500 экземпляр болады бүгінгі. Міне сосы газетады тек Карашай-Шеркеш республикасында туыл, Ноғайлар тіпақпасы Яшайтан, Дағыстан, Карашай-Шеркеш республикаларында, Шешен республикасында, Аштархан областында, онан басқа Ставрополь крайының түрлі районларында, Нефтекум районында, Степнов районында,
ноғайлар хош көріп аладылар. Тілге үндеу, тілге шақыру бар ма мына бұл газетлерде? Тілге шақыру әлбетте біздің бас борышымыздың бірісі деп санаймын. Ноғай дауысы газетасында, Эммаметеке журналымыздың да бас мұрады сол туған тілімізді сақламаған. Неге десе тіл жоғалса, халқымызда, миллетімізде жоғалмағы болады. Сөйткен заманда тіл миллеттің бас байлығы деп санаймын. Тілі жоқтың халқы да жоқ деп атайлар бұрын айтып кеткендер. Сол ата бабаларымыздан келген асыл байлығымызды бүгінде сақлау, ол біздің бас борышымыз. Язучы, шагыйр, журналист Асан Найманов өчен бу йөрәгенә, күңеленә береккән тарих китабының һәр бите дә кадерле дә, гыйбрәтле дә. Карачай Черкес төбәгендә ул ныгай, ата-бабалары телендә күп кенә чараларны үткәрүче, телевидениедән, радиодан ныгай телендә милли тапшыруларны әзерләп үз милләтенә аваз салучы, балалар өчен шәхси гәзит-журналлар, дәреслекләр, методик әсбаплар чыгаручы, үз милләтенең хәлен аңлаган, халык күңелен рухын күтәргән ныгай халкының яраткан угылы да ул. Дөньяда глобальләшү процесслары туган телләрне кабып, үзеп, шәйнәп, йотып барган заманнарда һәрберебез үз ясмышыбызны көч-хәл белән тартабыз шул. Нишләргә дә белмичә үзгәләнгән чакларыбыз. Әмма Исхакый ничек дигән әле, тартышуда гына табарсың үз хакыңны. Бу авылның мәктәбендә ныгай теле өйрәнеләме, юкмы? Сосы ауылда, Әділхалқ ауылында, менің туған йұртында, Аллаға шүкір, бүгінгі күнде 2000-ға юқ ноғайлар яшайдылар. Сосы ортақ білмендіру мектебінде ноғай тілі оқылады. Мында мектепте Аллаға шүкір 100-ден артық бала оқидылар. Бүгінгі біз заманларда балалардың саны көп еді. Өкінішке соңғы жылдарда біздің халқымызды қинайтаны бір зат. Ол миграция. Миграция дегенім мәнесі ноғайлар көбісінше құлық таппағаннан, ару қиынақ таппағаннан кетеділер керу регионларына құлық өтпеге. Ханты-Мансийск автономиялы округuna, Ямал-Ненец автономиялы округuna, сондай болып қыралымыздың бас қаласы Москва қаласына кетеділер, көп ерлерде іслейділер. Шит ят төбәкләргә киткән халык үз телен оныта, туган җире белән, кендеге белән бәйләп тоткан бәйләгечләр киселә юк була, һәм бу ныгай халкының йөрәген үзгән иң зур бәләсе. Йөрегімді менің сызлататаны, мұң айтатаны төмен етеді йөректі бір зат. Ол ата йұрттан олардың бауырдаслардың кетулері, керу йұртларына. Неге десе, керу йұртларында ана тілінде мектеплерде оқытпайдылар. Керу йұрты не дейірді ол? Керу йұрты? Керу деген селер. Селер, анда оқытмайлар, янда yok. Оқытпайлар. Мектеплерде балалар бауларында өкінішкен ноғай тілді оқытпайдылар. Сөйткен заманда олар 1-2 жылдан халқымыздың яс арқалары өз тілін мұтпада боладылар. Бір-бірімізні аңлар үшін тылмаш керекми? Татар тілі бүтін дүния халык-ара аралашу үшін ең уңайлы, ең камил 14 тілінің бірсі икәненә, шәхсән үземдә бу юлы ныгай Карачай халкы белән сүз кырганда барысында аңлап, җавап биреп, бик тә җиңел аралашкан мәлдә янә инандым. Кардәш төрки халыклар белән безнең телебез генә якын түгел. Безнең яшәешебез дә, борчуларыбыз да, өметләребез дә уртак икән. Сезнең менә бу тактада шундый матур сүзләр язылган. Телсез милләт юк булыр. Бу сүзләр безгә дә бик якын, сезгә дә, Карачай халкына да бик якын сүзләр. Шулай бит? Мен һәр дәрсемне дә мол сүздән башлайм. Tilsiz millet çok bolur dep. Kesini tilini okurga süymegen, kesini tiline tırmaşmay tursala okup kelgen tölü. Tilimiz çok bolsa milletimiz de çok bolluktu. Anı alaga sindirgelle turama har derste de. Alanı bilirge kerekli. Bilirge керек, әйеме? Синдирге керек, bilirge керек, әйеме? Гөлнә Ибрагимовна, әйтегез әле. Ә менә бу балалар, алар телгә ни хәтле, аларның теге мәхәббәтләре зурмы, юкмы? Ала бек сүйіп жүрүле. Сүйіп жүрмеселе, бүгін қуанып, алай сізні келгеніңізге қуанып келіп дайдол түлелі. Тиллерін сүйелі, бізні башқармабыз, bir adamны да tilge жүрмей қойдырық түлді. Хар черкес есен, черкес тілге жүрейсе, абаза есен, абазаға тілге түрейсе, қарачай есен, қарачай тілге. Орус есен, орус тілге жүрейсе. Бұлайда алай жоқты. Тілінге жүрмей қалған жоқты. Боғанда тырмашып жүрген етелі.
Карачай Балкар теле дә төрки телләренең олы, күп балалы, күп тармаклы, тирән тамырлы гаиләсенә кергән. Узган гасырның 50нче елларына кадәр әле тау татарлары теле исеме астында билгеле булган. Аһәңе ягыннан да, сүзлек составы ягыннан да татар теленә бик тә якын тел икән. Менә карагыз балалар, мин татар, менә апагыз сезнең Карачай халкыннан, ике телдә без ничек итеп бер-беребез белән сөйләшәбез, чөнки без төрки телләрдә сөйләшәбез. Менә нинди зур ул төрки дөньясы, әйме? Бай телебез. Бер-беребезне аңлаган әтәбез дейди. Көрәсез дә түркоязычный дип айтканлыгы. Ала булган да бер-беребезне аңлайбыз дип, ул сезгә аныма бүген куанып, сезне катыгызда ышарып айткан. Көрәсез дә? Һәр нәрсәнең үз хикмәте булган кебек, Карачай Балкар телләренең татар теленә охшашлыгын тел гыйлеме ягыннан гына түгел, тарихи күзлектән чыгып та аңлатып булыр иде. Тарихчыларның бер ише бүген Төньяк Кавказда яшәгән Карачай, Балкар, Булгар халыклары 7нче гасыр башында Кубрат хан төзегән Бөек Булгар дәүләтенең бер халкын тәшкил итүен исбатлап килә. Хәер, бу бердәм тарихыбыз арасына соңгы елларда таяк тыгучылар күп булса да, телебезнең якынлыгы, туганлыгы ни дисәң дә, әмма безнең тегермәнгә су куя тора. Мен сезге безнең милләтне, аны телini үсеннән бер сәер зат айтырга изләйм. Сәйір біздіңше қызықлы әйбір турында, қызықлы хәл. Арю зат айтырға излейме, арю зат, мағаналы зат. Мәғнәлі хәл турында, яқшы. 19-чы өміріні аяғында, әмді 20-чы өміріні алында, қауым болып Карачайлыла Турцияға кеткенділі. Түркте ала тау етекледе кесілеріне әлі құрап жашағандыла. Бүгінлікте де алай жашайдыла. Ататүрк Түрк республиканы құрап аңа басшылық еткенінде кесіні тіл біле күрешкен алимлеріне алай айтқанды. Карачай еліге барығызда кесібізіне бұрынғы ескі түрк тілі бізіне Карачайлыладан Үйренігіз. Алада сақланғанды ол тіл дегенді. Әммәни аяныш түрек халкының юл башчысы Ататүркнең ата-бабалары сөйләшкән борынгы төрки Карачай Балкар теленең халәте шәпләрдән түгел шул. Россия киңлегендә Карачай телендә чыккан бердән-бер дәүләт гәҗитенең тиражы да нибары 4000 дәнә генә. Төрки кавымнарын берләштергән, Кавказ якларында татар халкының олы тарихына да ишарә иткән бу телне саклап калу өчен аның бийеклеген, дахилыгын, мөһимлеген киләчәк буынға аңлату керектір. Kitapға, оқырға адамла ес бөлмейлі. Алғын телевиденияға қарайлы да, телевиденияға да қарамайлы. Адамланы жашаулары интернетке тағылып қалғанда. Hem bugün balalarga, mene balalarga, sabılarga, anı әйтеп тұрырға керек, әйтірге керек. Қарағыз әлі, сіз Карачай телен білсәгіз, әйме? Түркияге барып, сіз сөйләшә аласыз. Шулаймы? Түз айтасыз. Біз сәбилеге хаманда айтабыз. Бүгінлікте жерні үсінде 300 миллион адам, ала түрлі миллетлені келечілері түрк тіліні тамалында сөйлешелі. Біз бұлайдан шықсақ да, ол миллетле бұла, башқа тіліні білмесек те, бір-біріміздің аңларықпыз. Bir yıkma bir ayını küreşken kesini Türk karnaşını, Türk tilli karnaşını tilin bilmey madarı yoktu. Biz anı hamanda aytıp anlatkalay turabız. Allah aytsa ana tili biz dünyada yaşarıktı, dünyanın başından ölüp keterik tüldü dep biz tolu inanabız. Biz de inanabız. Bizning tilimiz yaşasa, xalqlarımız da yaşayacak şulay bit indi. Eng muhimi tilimizni yo'qoltmau, şulay bit. Alaydı. Til bolsa, millet de boladı. Til yaşasa, millet de yaşaydı. Tili kurgan millet dünyanın başından tas bolup ketet de Allah saklasın bir milletke de allay gün kelmesin.
Гүзәл дә, гаҗәп тә, серле дә, әмма шундый аңлаешлы һәм якында бу җирләр. Бүлешәсе әйберләребез юк, берләшеп эшлисе эшләребез байтак. Туган телләребезнең бүгенге хәле тел яшереп торырдай дәрәҗәдә түгел шул. Хәллерәкләрнең дә, койрыкта сөйләлүчеләрнең дә язмышы бер. Моның турында Эльбрус тауына менеп булса да чаң суарга вакыт. Төрле төбәкләрдә әле дә бу чаткыларны вакытында үрләтеп җибәрүчеләрнең булуы язгы таңдай күңелләргә искиткеч зур куаныч биреп тора.